Бу көннәрдә башкалабыз бәйрәм алдыннан була торган күңелле мәшәкатьләргә чумды. Яңа ел якыннарыңны куандыру, балаларны сөендерү өчен иң кулай вакыт. Бу уңайдан Казан ратушасында махсус интерактив күргәзмә ачылды. Яңа елдан һәммәбездә мөгъҗиза көтә. Ә менә Казан ратушасында ачылган Тигрның мөгъҗизалы өендә күргәзмәсендә сез нәкъ менә шушы мөгъҗизага эләгәсез. Әлеге күпкырлы күргәзмәдә авторларның күңел һәм кул җылысын, иҗат фантазиясын кушып эшләгән курчаклар, уенчыклар дөньясы белән танышырга, бәйрәм кәефле тылсым дөньясына чумарга мөмкин. Biz mында бөтенебездә үз кулларыбыз белән автор уенчыклары ясыйбыз. Алар бөтенесе дә берсенә берсе ошамаган, кабатланмас һәм дә менә шундый бүләк буларак ниндидер бик оригиналь һәм җылы кеше безнең күңел җылысы белән без аны ясыйбыз. Курчаклар дөресен генә әйткәндә төрле күңел халәтендә туалар. Шуңа күрә әгәр дә бер төрле курчак ясыйм дип утырсаң да, күңел халәте ул төрле була. Әйеме? Шуңа күрә бер суга ике тапкыр кирип булмаган шикелле, ике курчакны бер төрле итеп ясап булмый. Даже шу мастер бер булса да, материаллары бер булса да, аны бер копия ясап булмый. Монда кеше килгәндә, алар үзләренең күңел халәтенә якын булган курчакны табалар. Нигә дигәндә, чөнки без аларны ясаганда, без бит инде күп төрле һөнәр мастеры буларак та чыгабыз. Без шул вакытта дизайнер да, без рәссам да, без модельер да, без аның төсен сайлыйбыз, тышкы кыяфәтен. Шуңа күрә алар киләләр дә, о, менә бу курчакның күз карашы менә миңа карап тора, күңелемә караган шикелле дип. Биредәге һәр уенчык яңа ел декорлары төрле материалдан, төрле стильләрдә эшләнгән. Ә Казан рәссамнарының картиналары бәйрәм кәефен тагын да тулыландыра. Ләйлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.